Бүгін инде башка яза алмам дисәм, кая язмаган тулган күңелләр, язам әле күңелем бушансын. Шигъри хисләр ямсыз түгелләр, кулга башка каләмем алмам дисәм, үпкәләрләр күк минем хисләрем, ул хисләргә кереп адашам да, укып хәйран калам кичләрен. Кичләр җиткәч, бер нәтиҗә ясап, язган язмаларым укысам, туктый алмый әле һаманда, клавиш телләренә тукысам. Бер минутка туктап уйга калам, сибелә дә сибелә тәлгәшләр, минем күңелемнән чыккан якты уйлар, минем иҗат җимешләрем, сердәшләр. Автор Гөлнур Галимова.